Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Саратов өлкәсе Вольск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Улибекова Зөһрә Абдрахит кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гаяз Сабитович. Пенза өлкәсе Кузнецк шәһәреннән кызы Гүзәл, кияве Камил, кызы Галия, кияве Рафаэль, оныклары Юлия, Айрат һәм Лилия котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1961 елның 8 маенда Саратов өлкәсе Вольск шәһәрендә якты дөньяга аваз сала. Гомер барышында үзенең мәңгелек мәхәббәте, Николаевка районы Зур Ширкли авылы егете әткәебез Гаяз Сабит улын очратып матур гаиләләрен коралар. Һәм 40 ел инде бер-берсенә иңне иңгә куеп, терәк һәм таяныч булып матур атлап киләләр. Яраткан хатыным, ничә еллар моннан элек сиңа шибәр, сөйкемле генә кызга бер караштан гашыйк булып йөргәнем бүгенгедәй күз алдымда. Язмышларыбызны бергә бәйләп, гомре буе бер-беребезне сөеп, тугры булырга вәгъдәләр бирешкәнебез синең дә хәтердәдер, сөеклем. Аннан соң күңелләребезгә нур сибеп, өебезгә ям истәп, мәхәббәт җимешләребез, инҗе бөртегедәй балаларыбыз дөньяга туды. Рәхмәт сиңа, сөеклем, бу дөньяга туганың, минем язмышымда бар булуың өчен, безне бәхетле иткәнең өчен. Инде хәзер үсеп җиткән балаларыбызга мәхәббәтле ана була белүең өчен. Син минем кадерле кешем, минем яшәү канатым, ярсу язым, моңлы көзем, сагышлы мәхәббәтем. Ягымлы карашларыңны күз карамдай саклыймын. Йөрәгемә синнән якын бер кемне дә тапмыймын. Гөнаһсыз әле, гөнаһсыз, саф хыял канатлары. Син минем күкләрдән сырап алганым, яратканым. Син минем бәгырне телгән мәңгелек әрнү ярам. Фәрештә итеп җанымны гөнаһтан аралаган. Йөрәккәем синең яннарыңда тоясыңмы аның ялкынын. Вакытлыча түгел, гомерлеккә яратам мин сине, матурым. Без бәхетле баладай саныйбыз үзебезне, дип дәвам итәләр балаларыгыз бу хатны. Без әниебез белән бала һәм әни кебек кенә түгел, ә бер-беребезнең бар серләрен белгән дуслар сыман аралашып яшибез. Әниебезгә без бик рәхмәтле. Һәр чак безне аңлап, саклап яшәгәне өчен. Кадерлебез, туган көнеңдә без сиңа бу дөньяда иң мөһим әйберне, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Яраткан әтиебез белән бергә, матур гына, алга табада, озын-озак яшәгез. Туган йортыбызга әйләнеп кайтып, сезнең ягымлы йөзләрегезне күрергә әле бик озак еллар насыйп итсен. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без сынмый, сыгылмый. Син булганга күрә генә, әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен, озак яшә, исән бул гына. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың, һәм бүген дә моны аклыйсың. Хөрмәтле Зөһрә Абдрахитовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шатлык булып истә кала торган гомер мизгеле, нинди генә көн дисәгез туган көн ул билгеле, нинди генә көн дисәгез туган көн ул билгеле, туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана, туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Әйтелгән матур сүзләрнең кабул булуы кирәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенлә йөрәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенлә йөрәк. Туган
yaş bulsun ömürge Məhəbbətin bilən şulay atlıq yenə şəbirge Məhəbbətin bilən şulay atlıq yenə şəbirge Tuğan gün ol beyram günülə yılda bir qabatlana Olğana matur diləklərdən Күңелләр qanatlana Tuğan gün ol beyram günülə yılda bir qabatlana Olğana matur diləklərdən Күңелләr qanatlana Tuğan gün ol beyram günülə yılda bir qabatlana Olğana matur diləklərdən Күңелләр qanatlana Tuğan gün ol beyram günülə yılda bir qabatlana Olğana matur diləklərdən Күңелләр qanatlana Olğana matur diləklərdən Күңелләр qanatlana